Шәп идея, үзенчәлекле проектларың бар икән, кайда барырга һәм ничек уларны тормышка ашырырга. Әлбиттә, республикабызның иң текә Асылташ башкорт мәдәният форумына. Ул быел Елай районы дуслык лагерында үтә. Ә үзем, дәртле кызлар, егетләр йыелган да инде. Әйдәгез тизрәк улар янына. Асылташ менің өсім зор ол башқұрт форумы. Мұнда яңа достар табу мүмкіншілігі, көптен көрмеген достарды, әудім қатнашқан рухи башқұрт егеттер қыздарды көру менің өсім шул. Форум ол біріншіден кішілер, достар, яңа танышулар, білім һәм зор тәжірибе. Асылташ, үсеш, яңа білім, яңа достар. Мин бұл Асылташ форумын нық яратам. Бұл форум бик фәһемле һәм файдалы дип уйлыйм. Ошо форумда бөтен райондан бик күп яшьтәр катнаша. Алар үздәренең проектларын яда проектларына кайдар һәм ошо бөтен яшьтәр инде укып бетеп кайтып, ошо үзләренең язган проектларын тормышка ашырып, киләсәктә безнең районга бер инде импульс бирер дип уйлыйм. Біз бетінде бір ел жолиттік. Теге еліне коронавирус үшін біздің форум өте алмады. Әлбетте бұл еліне қатнашушылар нығырақ шундай ожидание белән келділер. Алар шул хәтлем актив. Бүтә спикерларга бик охшай. Бұл форумга біз 2 ай алдан әзерләнә башладык. Кураторлар сайланды, волонтерлар сайланды. Минемчә бик олы эш апарылды шушы безнең форумны үткәрү өчен. Бөтә килгән кешеләр шул тиклем зур юл үттеләр, һәм инде улар палаткаларда яшәйләр, һәм инде Башкортстандың иң алыс районнарының беренә барып еткәндәр, һәм улар йәлләмәне. Яшьтәр үҙегеҙҙең мөмкинселектәрҙе юғалтмағыҙ, һәм ошондай форумдарға йөрөгөҙ, сөнки был үҙегеҙҙең ғүмерегеҙҙе яҡшыға үҙгәртергә яҡшы юл. Беҙ Киргәҙе районынан килдек. Бұл форумға йыраҡ араларҙы йыраҡ тип, яҡынайтып килеп еттек. Бұл форумға мин бәләкәй саҡтан уҡ эләгергә хыяллана инем. Быйыл 18-нде тултырып, менә анкетамды ебәреп үттем. Бик ҡыуанам мында эләккәнемә. Саралар үтә көн һайын. Үҙебеҙгә мында күп тәжрибә алабыҙ. Һәм шулай уҡ мында бигерәк дуҫ кешеләр, бер-беребеҙ менән дуҫлашып бөттөк. Есть ли те, у которых сегодня есть проекты? Кто готов сказать, почему этот проект актуален? Мы же с вами хотим работать над проектами. Вообще, сельскохозяйственная деятельность – это очень прибыльное занятие. Молодежь... Проблема в том, что молодежь не особо интересуется этим. Сколько целей у проектов? 1-3. Цель всегда одна. Задач? 3-5. Может быть, это оптимально. Цель всегда одна. В каждой цели необходимо прописать задачи. Мы сегодня с участниками форума разбирали блок социального проектирования, как написать грамотную заявку на проект, как можно получить поддержку и на каких площадках можно получить гранты на их реализацию, ну и, конечно же, ответы на индивидуальные вопросы самих участников по их проектам. Бұл форумға мен бірінші тапқыр келдім. Өкінмеймін, сөнки яңы достар, яңы білім алдым. Һәм бұл ейдің ең матур сағау бір сарағы болып қалыр деп ойлаймын менің йөрәгемдә. Һәм кайф, бик яхшы кайфта йөреп атабыз.
Но буду ли я это делать на родине? Ну, я у себя на родине. Родина мы понимаем в целом, да, Республику Башкортостан. Я связана и со своим родным Учелинским районом, и со своей родной деревней Новобайрамгулова. Менің темам, шундай бүгін бетінде модный худ бар, сторителлинг деп аталған ошо. Сторителлинг ол үзең турында һөйләү һәм мен һөйләнем, минең тема алдан билгеләнгәне, нисек бүгін уңыш яуларга дигән тема. Һәм әлбәттә уңыш турында кеше уйланһа, һәр кеше үзенә мин уңышлы, нинди өлкәле һәм кайда мин ынтылам дип һорауга үзе җавап бирә. Шуның өчен мин ниндидер үземнең тәҗрибәмә белән уртаклашып үземнең тормышымдан, икенчедән яшьләргә һорау биреп, һез үзегезне нинди өлкәләрдә эзләйһегез һәм үзегезнең нинди һорауларыгыз бар дип аралаштык. Һәрбер уңыштың нигезе була максат. Үзеңә нинди максат куяһың һәм әлбәттә ошо максатка ирешкәндә һинең эргәңдә нинди кешеләр бар һәм ул кешеләр белән аралаша белү һәм ниндидер үзеңә ресурстар табырга, командамы ул, аксамы ул, идея эзләргәме дип. Һәм әлбәттә монда килгән яшьләр улар бөтәһе әүдем. Улар шундый зур гаилә үткәннәр һәм әлбәттә улар монда үзләренең һорауларына җавапларны ишетү түгел, үзләренең дә булган фикерләре белән уртаклашу өчен килгәннәр. Бұл форум әлбәттә Башкортстан яшьләренә бик кәрәк. Чөнки башка аналогтар күрмәйм бұл форумның. 2 ел эчендә күп нәмәләр йыелды. Безнең теге кешеләр янып, бурхып килделәр ошо форумга. Шуңа без көттек бұл форумды. Шуңа ла бұл форум әлбәттә Башкортстан яшьләре өчен, Башкортстан өчен әлбәттә кәрәк. 2017 елда біз Яш якташтар берлектәре ассоциациясы менән һәм Яш гвардия оешмасы менән бергәләшеп ошондай матур Асылташ форумын үткәрдек. Иң төп безнең максатыбыз яшьләрне берләштерү, аларны бер-бире белән таныштыру, аларга мәгълүмат бирү һәм бөтә булган мөмкинлекләр турында аларга һөйләргә. 2017 елда килгән яшьләр хәзерге вакытта безгә спикер булып киләләр, блогер булып киләләр. Күренә, нисек яшьләр үсә, тырыша, эшләй. В 2019 году я участвовала на форуме «Асылташ» в качестве участника, а в этом году меня уже позвали в качестве спикера рассказать молодежи о соцсетях, таких как Instagram, TikTok. На холодном полу мое тело там найдут. Хәзер блогерство бик актуальная тема. Әлеге вакытта ул нык яңа профессия дип әйтергә була, чөнки мин блогерствоны профессия дип йөртәм. Безнең Instagram страница ул бер нәмә кебек, паспорт кебек, ул һинең битең кебек. Минең өчен блог ягына бик интересный күп, шуга һораулар бик күп булды. Без аларга җавап бирдек, хатта вакытта әйтмәне. Заходили на мою страницу и расслабились. Например, утром просыпаются на работу там. Многие у нас не любят свою работу, может быть, временно, надеюсь. Я хочу, чтобы они проснулись, мои аффирмации там какие-нибудь увидели, какие-то приколы, чтобы они расслабились. Берәү тема хайлар кирәк, һәм шуны стабильно алып бар кирәк. Һәм үзенең көстәрен менән беренче 1000 подписчик йыгас, онда гиф, розыгрышларга карар кирәк, рекламага акча алыр кирәк дип уйлыйм. Чөнки уны әлеге вакытта бик кыен Instagramда развиваться. Шуга хәзерге вакытта TikTok лучше. В основном это у меня позитивный такой контент идет для именно философии избавления от забот, чтобы люди позитив несут. Иң охшаганы Instagram блог алып бару турасында безгә һөйләнүләр. Илсур Бузканов дигән блогер шакмак кытта 21 буатта битендә блогер дигән худ профессия дип битендә әйтәләр. Уларны тыңлап, улар безне илһамландырып, Instagram блог алып барырга илһам бирделәр инде. Поступить в Турцию, также выиграть этот грант, помог мне именно Инстаграм. Когда на последнем этапе собеседования меня спросили, коротко расскажи, пожалуйста, о себе. Я просто открыла Инстаграм и показала комиссии. Я сказала, вот кто я,
Вот здесь все о том, чем я занимаюсь, кто я такая. Мин сынапта Асылташка беренче тапкыр килдем һәм беренче тапкыр килһәм дә мине спикер буларак чакырдылар. Һәм без бүген блог хакында һәм мин үзем блогер һәм минең Инстаграмда 20 мең подписчик бар һәм оның турында һәм блогта нисек алып бараһың. Инстаграмга нисек фотолар төшерергә, сторислар төшерергә һәм һәр көн төшереп барганда нисек үзеңдә югалтмаска шуның турында һөйләнек. Был елга тиклем мин Асылташты һәр вакытта Инстаграмда күреп бардым һәм мин дә шуны баргым килә, нигә мине чакырмыйлар икән, нигә мин анда бармыйм икән дип уйлайным һәм быел мин ниһаять монда килдем һәм килүемә бик шатмын һәм минең һеҙгә һәм башка безнең караусыларга шундый бер кәңәшем бар иде. Зинһар өсөн өйдә ятып калмагыз, бөтәгез дә монда килеп, үҙегеҙҙе күрһәтеп, башҡаларҙы тыңлап, ошолай яңы дуҫтар табып, үҙегеҙҙе монда күрһәтегеҙ. Никахта егет кеше селтәр һәм кашма бүләк иткән. Шул уже кейәүгә сыҡты һине хатын кыз селтәр кашмау кейгән инде. Ә менә быны мин уйлайым бер нисектер образ беҙҙең хатын кызлар өйҙә генә ултырмаган бит улар. Аттана һавайҙа йөрөгәндәр. Шуның образы һымаҡ күрәм дә ҡуям. Тәңкәле таҡыяны. Ә нисек бына кашмалар? Ҡыҙыл төҫтән эшләнгәндәр. Ҡыҙыл бит көс. Башҡортларҙың төҫләре йәшел бар. Төҫләре йәшел, ә ҡыҙыл ул көслөлөктө аңлата. Көс бирә, ҡеүәтлелекте аңлата. Мин этно дөньяла катнаштым, унда үземдең күргәзмәмде, коллекциямды алып килдем, Агыйдел анилары дигән. Был коллекция менән мин Рәсәй буйлап йөрәһәм дә Башҡортостанда беренсе тапҡыр. Һәм был мастер-класс дип әйтәйек, мастер-класста күрәттем, кием тураһында тарих һөйләнем, уның дөрөҫ эшләнеүен һөйләнем. Һәм тағы безнең билдәле блогерҙар, тиктокерҙар минең киемемде үҫтереү өсөн үҙҙәре тикток төшөрҙөләр, милли тикток дип әйтәйек. Нас в школе учат. Вы должны быть такими, такими, такими. Вы должны стремиться к успеху. Нам льются потоки рекламы. Эта стрелка означает «за тело», отвечает. У кого здесь, допустим, правая, а здесь левая? У меня. Есть такие, да? Сейчас мы будем смотреть, да? Ему нужно больше движения, ему нужно, скажем, его нужно вытаскивать, раскачивать и так далее, да? Левое, оно активное, оно знает, куда ему двигаться и так далее. Когда правый ум приходит в левое тело, это небольшой конфликт. Если же, наоборот, приходит левый ум в правое тело, то ум такой, он строит стратегию, он прорабатывает, а тело говорит, а я не хочу. Не рождается, я не пойду никуда, еще что-то. Это такие конфликты. Да, у нас был сегодня мастер-класс по дизайну человека. Это такая новая наука для самопознания. То есть мы все разные, и в наших телах скрыты такие возможности, про которые многие мы не знаем. И дизайн человека позволяет прикоснуться к своей сути, узнать, кем мы являемся, как нам лучше проявляться, какие у нас сильные стороны, какие-то слабые стороны, какие у нас есть страхи, какие у нас есть те энергии, на которые мы можем опираться. И это очень хорошо, помогает особенно молодежи раскрывать свои таланты и навыки. У тебя сакральные, очень интересные 15-5 ритмы. Четко живешь в своих ритмах. Тебя нельзя торопить, если ты что-то делаешь. Очень сильная энергия индивидуальная, 1.8. Был мастер-класс меня нығыраҡ оҡшаны, сөнки үҙемә яңы белем алдым һәм ишеткәнем юҡ ине шул тураһында. Дизайн человека ол үҙеңдең энергияңды нисек дөрөҫ юлға табып, үҙеңдең ғүмереңде дөрөҫ үтергә. Сейчас у нас идет сюжетная деловая игра, которая предполагает это, что ребята задействуют свои личные качества, обсуждают свои ценности и создают большой общий продукт. Это такая планета для жизни под эгидой общечеловеческих ценностей. Жизни, любви, семьи, верности. Вот. И
эта игра, она не совсем игра, это тренинг, да, то есть где они понимают, да, то есть как бы сильные стороны, слабые стороны и пытаются это все преодолеть. По ценностям, да, то есть если мы пойдем с вами глубже и начнем исследовать каждую команде, у вас найдется гораздо больше общего, чем вам кажется с первого взгляда. Я очень рада, что эта игра как бы захватила форум, и вы сможете сегодня и завтра прожить в новом качестве это все, да, то есть и отметить для себя. Асылташта һәр бер ел гонка Батыров үтә һәм онда командалар препятствиялар преодолевать итә һәм шунда бик күңелле, атмосфера күңелле. Иң исә калган тәэсират ул бөтенләй дә гонка Батыров булды, ягъни Башкортстан батырлар ярышмаһы һәм без анда баткакка сумып, үлеп, төшеп, командабыз менән еңүгә йөгердек. Бұл форумда мен ең нык құшағаны гонка Батыров болды. Ондағы ярыштар нык құшағаны енді. Қарап тұруым. Қарап тұруым особенно. Если у вас есть какая-то бизнес-идея, не надо ее вынашивать неделю, не надо ее вынашивать год, не надо там и так далее. Если вы придумали что-то, берите и делайте. Это вот один из моих основных принципов. Яшьләргә бұл тема нык кызыклы. Улар йотлыгып тыңланалар һәм һуңнан күп һораудар бирделәр инде. Безгә бирелгән вакытта етмәне, һуңнан сәхнә артында айрым һөйләшүләр дә булды инде. Яшьләргә әйтер һүзем шул, бер касан да бирешмәскә, кулдарды һелтәмәскә һәм башкортлар арасында ла Стив Джобс кебек һәм башка билдәле бизнесменнар кебек бизнесменнар булыр дип ышанам һәм шуга ынтылырга теләймен. Асылташ X майдансыгы безнең форумда үзенең тапкыр үткәрелә, 2017 елдан бирле үткәрәбез. Һәм әлбәттә бу майдансыкта без TED форматында үткәрәбез. 20 минутында теләгән катнашучылар үзләренең кайгырткан темалар өстендә һөйләйләр инде. Быелгы темалардан арасында стоицизм фәлсәфәһе, шулай ук иҗат буенча терапия һәм үз эшендә асыл кебек темалар яктыртыла. Ел һаенда Асылташ X батырлар ярышы менән бергә гелдә катнашучыларга иң охшаган майдансыклар булып кала һәм әлбәттә мин ышанам, быел да бу майдансыкта күптәр яхшы итеп каршы алыр дип. Перестаем играть. Вот я вам хочу пожелать, чтобы вы не теряли вот этого озорства детского. Неважно, сколько вам лет, мне на самом деле больше, чем кажется. Неважно, сколько вам лет, не теряйте вот этого детского озорства и вот этого творчества. Творчество рождается в этой детской игре. Мин актер осталыгы дәресен үткәрдем. Миңа катнашучылар менән актерлык осталыгын үткәрү бик охшаны, бик әүдем яшьтәр һәм үзләрен бик асык тоталар, бик шат булдым уларны күреп, улар менән уйнап алуы бик кызыклы булды инде. Быел мен икенче тапкыр килдем Асылташка куратор булып. Команда бердәмле булырга тиеш һәм минең төп бурысым уларны илһамландырырга һәм алга әйдәргә. Мин Асылташка килдем үземнән яңа дуслар табырга, үземнең командага яңа кешеләр табырга һәм әлбәттә илһам.
аларга. Меня был форумда бик окша, мин беренче тапкыр бында һәм был форумда үземнең проектымды уңышлы итеп якларым дип уйлайм. Катнашучыларның иң тулкынландыргыч мәле етте. Улар хәзер үзләренең проектларын яклыйлар. Әйдәгез карайык. Будет здорово объединить художников всех поколений и сформировать творческие сообщества. Моя цель – это проведение фестиваля для населения Уфы и гостей столицы в ВДНХ на 15 тысяч человек. Проектлар защитканда үдемден этнотуризм турасында һәм глобаль проблема әүдем ялтыр өчен площадкалар әзерләгән турасында һөйләйм. Һәм был проектты мин үдемден районымда, Хайбулла районында, Хакмар буенда үткәрергә дип уйлайм. Хакмар буйлап йөрсәкбез, тирмәләрдә яшәп, национальный кухня тамакларын безгә бешереп, бергәләп ялтырбыз дип уйлайм. Жюрилар мине поддержит дип уйлайм, ярдәм итәрләр һәм минем проектым тормышка ашыр дип уйлайм. Без Стальбаш районы егетләре, безнең проектның исеме Башкирмен. Безнең төп максатыбыз ул Стартамак калаһында студияга грант игенгәргә һәм ул грантка оборудование һатып алырга. Вагарамастан студиялар безнең башкорт культураһын ныгытып көсәйтергә кирәк Стартамак калаһында һәм уның тирә-яктагы урнашкан кала районнарда фотосессия башкорт киемнәрендә, видеолар, кемнәр белмә эшләргә теләй. Шул без төп максат башкорт телен ишү үстерү Стартамак калаһында. Грантты без иңә һәм студияны быел асасакбыз. Әйме егетләр? Әйе. Спасибо за то, что вы сегодня собрались. Хочется отметить, что в этом году конвейер проектов прошел на уровне. Было 13 заявок, проекты были очень сильные, продуманные. И несмотря на то, что некоторые ребята, участники, только сегодня начали его делать, уже в конце, к вечеру, был достойный продукт. Бүгінгі 13 проекттың һәр берһе үзенчәлекле һәм бик кызыклы проекттар, яшьләрнең эске көстәре, рухтары ошо проекттарда үзе асылышын тапты дип әйтәм. Чынлап та был форумда бик әүдем башкорт яшьләре йыелган. Итак, грантов 20 тысяч рублей от Тамьяна Саматовича награждается Алия Сахапова. У нее был самый креативный проект, переозвучка мультика «Свинка Пеппа» на башкирский язык. Давайте еще раз максимум аплодисментов, Алия! Митсуска Пеппа. Был минен кустым Джордж. Был Эсейсус, был Атайсус. Суска Пеппа. Я сегодня выиграла грант 20 тысяч рублей. Я очень рада. На самом деле ожидала, потому что была уверена в проекте. Он очень такой интересный, креативный. Мы перевели свинку Пеппу, Суска Пеппа, на башкирский язык. Получилось очень смешно. И думаю, дети будут смотреть с удовольствием. Мой проект назывался «Счастье в родине и в родном языке». Выиграл грант-проект, который направлен на повышение финансовой грамотности среди молодежи в муниципальных районах Республики Башкортостан, среди учащихся 9-11 классов. Я рада, я не ожидала, просто так быстро-быстро готовилась в режиме нон-стоп и вышла, выдала и эмоции, и драйв, и вот такой результат.
ошо форумда без башкорттар гына түгел, төрле бөтә республикадан килгән яшьләр менән бергә проекттар уйлап чыгардык. Минем уйлавымча, ошондай саралар ешрак үтәргә тиеш. Чөнки бу безнең ватаныбыз һәм без ысын эшләр эшләргә тиешбез. Асылташ форумы һаман да үсһен, зуррак масштабы килеп сыкһын һәм тагы ла күбрәк катнашучылар килүен теләйм. Быелгы килгән яшьләргә мин шулай ук теләйм, үзләрен күрһәтеп, яңа проекттар эшләп, яңа уровеньга сыгырга. Бұл форумды біз Яш гвардия менән бергә үткәрәбез һәм инде зур рәхмәтебезне yetkерәбез килә безнең партнерларга. Ул инде Башкортстандың яшь комитеты һәм Башкорт телен һаклау һәм үстерү фонды һәм инде Дом дружбы народовка зур рәхмәтебезне yetkерәбез, чөнки аларның ярдәме булмаһа, бу форумда эшләү кыен булырны. Шулай ук әлбәттә бу Тамыр телеканалы һәм инде Юлдаш плюс. Зур рәхмәтебезне yetkерәбез. Асылташ 2021 тамам. Монда килгән катнашучылар, кунактар, волонтерлар да яңа белем, зур тәҗрибә алып, артабан үзләренең тормыш юлларында кулланырлар дип ышанабыз.